Күчеш дәүре. Канатларны киереп ашкан чакта, каурыйларны кисә каршы җил. Бәйсез җанга лаек биеклекне, даулаганны көтә, яулаганны көтә туган җир. Битерә дә ала зилзиләләр, күтәрелеп килгән чагында. Очмас өчен заман бушлыгына, хәтереңне уят, хәтерлеген уят каныңда. Нәсел дәвамына быжыра өстәп, син меңнәрне ият артыңнан. Күчеш дәүрендә купмас өчен чигенмәскә дигән, җиңелмәскә дигән антыңнан. Төркеменнән аерылган кошлар хәрәкәткә тарый очышта. Бердәмлекне сыный кырыс күкләр. Өммәт өчен көрәш, милләт өчен алыш тартышта. Сания Әхмәтҗанова, татар шагыйре. Дөнья мәйданында, әдәби мәйданда бергә булып, Мәйдан журналы белән бергә булыйк. Җиңелмик, чигенмик.